Біз бүгін сізні Татарстанның Яңа Шишмә районы Зирекле авылына сәяхәткә чакырабыз. Не өчен нәкъ менә шушы авылга диярсез? Чөнки биредә туган җиренең тарихын барлап, аны мәңгеләштерү өчен зур эшләр башкаручы кешеләр яши. Гаҗәеп бай тарихлы музейлары бар. Бу эшнең башлангычында Зирекле авылының абруйлы кешесе Мидхәт ага Газимов тора. Нәкъ менә аның кебек кешеләр хакында аяклы энциклопедия дип йөртәләр дә. 64 елны Совет армиясеннән кайттым, хезмәтне тутырып, һәм мәктәптә эшли башладым. Инде 1963 елны җиңүнең 20 еллыгы башланды. Анда зур планнар һәм эзләнү эшләре башлап җибәрдек укучылар белән. Чөнки әле анда менә бу хатыр китаплары яки башка материаллар юк иде. Балалар белән өйдән өйгә йөреп, кем халак булган, кем исән-сау кайткан, кем әйтик сугышка кадәр читкә 5 еллык төзелешләренә киткән, шуларны ачыклый башладык. Һәм азмы күпме булса да җиңүнең 20 еллыгына без инде сугышка киткән һәм кайткан, халак булган кешеләрне барлый алдык. Аннан соң укучыларым белән өйдән өйгә йөреп, сораулар төзеп, һәр өйне тикшерә башладык. Үзем инде район архивларына киттем. Беренче чиратта Яңа Шишмә хәрби комиссариатына бардым. Анда 28 делоны тулысынча берәмтекле битеннән битенә кадәр өйрәнеп, язып алып, документаль рәвештә материал җыйдык. Һәм менә шушы 1996 елны чыккан хатыр китабы буенча ул безгә бик зур ярдәм итте. Һәм үзебезнең эзләнүләр буенча 464 кеше Зирекле авылыннан сугышка алынган дип саныйбыз. Һәм шуның 198-е сугыш кырында халак булып калган. Ни кызганыч, шушы халак булган җирләрнең нибары 40-сының гына күмелгән җире, ягъни каберләре билгеле хатыр китаплары буенча. Бирегә килеп кергәч, музейның бай мәгълүматлы булуына шак катасың. Зирекле авылында туып үскән, гражданнар һәм бийек ватан сугышларына киткән, кайнар нокталарда булган бер генә кеше дә игътибарсыз калмаган. Җиңү көнен якынайту өчен җан талашып ирләр урынына хезмәт иткән хатын-кызлар хакында мәгълүматны күреп, балалары, оныклары горурлана ала. Гомер буе мәктәптә эшләгән Мидхәт ага лайыклы ялга чыккач, икенче сулышы ачылгандай, музей эшенә, авыл тарихын өйрәнүгә тагын да ныграк чума, архивларда документлар өйрәнә. Узак еллар музей җитәкчесе булып та эшли. Авыл тарихы буенча да кызыксына башладым. Беренче чиратта мине кызыксындырды авылның исеме. Зирекле диләр татарча, русча Йырыклы, ләкин ул аның исеме алай булып чыкмады. Кичү адамча, этер Йырыкла тож. Менә шушы ориентир белән мин инде архив документларына 1770 елларга кадәр төшә алдым. Авыл, безнең авыл 1730 елларда төзелгән дип һәр энциклопедиядә күрсәтелә, ләкин мин аның белән килешә алмыйм. Килешмәсәм дә мәҗбүр булам шул дата белән эш йөртергә, чөнки хәзерге вакытта Мәскәүдә саклана торган, Ленинградта саклана торган ревизия сказкаларының материалларын мин ала алмыйм. Менә шушы уңайдан инде Казан галимнәренә мөрәҗәгать иттек. Уфадан алынган метрика язулары буенча авылданың 1730 елдан элегрәк булуына дәлилләрем бар. Шушы метрика язулары буенча хәтта кайбер кешеләрнең 1700 елларда туганы да билгеле. Авыл тарихына багышлап ул берничә китап чыгара. Халык иҗаты һәм көнкүреш музее дип йөртелгәч, аны тулыландыру өчен төрле юнәлешләрдә эш алып баралар. Үз авылымның халкының ярдәмен тыеп эшләдем һәм бүгенге көнгә кадәр рәхмәтлемен. Икенче юнәлеш безнең музейда бит инде халык иҗаты һәм көнкүреше дип атала. Шуның өчен безнең якташларның районда яшәп
şiir icra etemi, başkasımı şularını barlay başladık. Hem alarının kitapların çıkara aldık. Çıkara aldık diyenim, alar bütün finansiyakların üzleri küterdi. Indi Vyorska'ga, kitapka bastırığa kadar әзірлеу işlerin biz kollektiv bilen başkardık. Ol gadetten tüzür hizmet sırrı, onu kitap bastırgan, yazgan kişilerine bile. Şunun için 15 avtorunun 22 kitabın biz çıkara aldık. Rahmetli alar her birisi de. Üçüncü yönelişimiz halı geceti bulgaçtan biz birinci şu diplom işinden diplom işine de kirtkaydı min beyitlerini jiyuna şu beyitlerini bir koyada basılmagan hem bir kitapka kirtilmegen beyitlerini Tataristan'ın türlü rayonlarından jiya başladım. Jiyu mina ağır bulmadı çünkü Respublikadagi muzey direktorlar bilen min aralaşıp yaşadım. Alardan beyitler aldım. Alar menin bu iş bilen şekillengenini bildiler. Hem mine bugün indi 8. beyitler jıyıntığın basa başladılar. Şul kadar kitap çıkardık, izledik deyip söyleyuguna jеңіл. Tarihi мәгълүматлар toplangan bu basmalar артында күпме хезмәт ята. Зирекледә гомер итүче Мидхәт ага Газимов кебек гыйлемле, алдынгы карашлы кешеләр булганда, татар авыллары яши әле. Татар милләтенең тарихы гасырларда үз изен калдыра.